Алга таба атлап экраннар алдына районыбыз күләмендә таныш булган һәм ихтирам ителгән хөрмәтле милләттәшебез Мусеева Маһирә Исхак кызын чакырып алам. Бүген ул үзенең олы 80 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Яңа Терешка авылыннан кызы Руфия, кияве Равил, оныклары Юлия һәм Илшат, Розалия һәм Равил, оныкчасы Даниял котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Киң күңеленә дөньяның барлык гүзәллеген сыйдырган, ачык йөзле, ярдәмчел, туган җанлы, сөекле әнкәебез һәм әбекәебез. Һәр вакыт гадел, тырыш һәм безгә якыннарыңа олы киңәшче дә, сердәш тә булдың. Туган җанлылыкка, яхшылыкка һәрчак синнән өйрәнәбез. Олыларны олы, кешеләрне кеше итә беләсең. Һәр кемгә игътибарыңны, киңәшләреңне бирәсең. Пешергән ризыкларың телне йотарлык, һәм өстәлең һәр вакыт шул ризыклардан сыгылып тора. Ишегеңне атлап кергән һәр кешене якты йөзең белән каршы аласың, тәмле чәең белән сыйлыйсың. Дөньяның, тормышның бар юнәлешендә дә безгә гел үрнәк кенә булып торасың. Ике дөньяны тигез күреп, Хак Тәгалә кушкан юлдан атлап, игелекләр кылып яшәргә өндисең. Сине районда белмәгән кеше дә юктыр. Үзеңнең моңлы тавышың белән мөнәҗәтләр укып, мәҗлесләр башкарып, дугалар кылып, күпләрнең ихтирамын яуладың. Бар изгелекләрең өчен гамәл дәфтәреңә әҗер-саваплар язылсын иде. Шулар аркылы гомеркәйләрең безнең бәхеткә тик озын аягына барсын. Безнең йөрәк түреннән чыккан изге теләкләребезне фәрештәләр дә хуплап торсыннар. Күңелең һәрчак шулай көр, җаның тыныч булсын. Гомеребезнең нуры, тормышыбызның таянышы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз бул. Еллар үткән саен күңел һаман да әле аның назына омтыла. Аның барлыгын, җылысын тоеп яшәүебезгә көч бирә. Кадерле, газиз әнием, сине олы гомер бәйрәмең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Киләчәктә дә исән сау булып, газиз балаларыңа, туганнарыңа терәк, ышаныч булып, тынычлыкта яшәргә насыйп итсен. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай ылыласын үзеңне. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет син булгач. Котлы булсын әни туган көнең. Матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә, игелеге төшсен син үстергән һәрбер балаңның. Хөрмәтле Маһирә Исхаковна, олы юбилеегез мөбарәк булсын. Балалыкларыгыз юллаган музыкаль бүләктә сезнең өчен генә яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Исән сау йөрер дисең, уйымда да күңелдә дә яши бит синең исән. Туган көнең белән әни, кадерлем бердән берәм. Телим изге теләкләренә, озын булсын гомерең. Телим изге
бергә дип сузам. Матур чәчәк бәйләме. Мин яратам сине, әни. Хаклы